Selam barıgızga da. Selam. Yasminaga selam berdik. Aminaga selam berdik. Birabisa hop birini berib hop senden hop biz başlayız. Temsilcide bu Salyanka başlana. A studiyada biz işev min Emine Sabirova. Min abıygız Ramil Şarrapov. Min Yasmine Garipova. Aha, başlayız mı? Başlayız. Bu atnada bizning iki qatnaşuvchimiz tışıp qalaykan. Zehra Usmanova, biz sana uңышlar tilibіз. Hem klibini qarab kitemiz. Aydine biz, zinhar bir senin bilen de sağbulaşıp durabız. Lekin sen keyfine düşünme Aydine. Uңышlar sana. Bu yaşın geridir, bağlasın uyatırga. Elde yarı dostlarım var, koңelini yuvatırga. Bu yaşın geridir, bağlasın uyatırga. Elde yarı dostlarım var, koңelini yuvatırga. Tak, kızlar, kızkaylar, premierini ilan etemiz mi? Uranlarınızda jaylap oturunuz. Rehimit pремьера. Şınga aşın eşin yanda girip yakın dostum yaptı kıyam yan oyular seven bir gencılık olar rüyalarda konak koysun derler aklı bilgen yıllar Işık bizge dünya sarı Şirde bakıp kütkenlerge Yaşar rehat yergende Yaktı kıyal yürgenlerge Yaktı kıyal yolma yollar Selen bir genç yolak olar Rüyalarga konak koysun Derber atlı Bilgen yıllar Qaysı yıldızga jan atasın? Аңата өз береге ашық. Ekranға шыққан QR кодқа камераларыңызны тібіп, яратқан жыршығыз үшін тауыш берегіз. Әмина үшін де тауыш берегіз, Ясмина үшін де тауыш берегіз, һәм қалғандар үшін де көбейттіріп тауыш берегіз. Kır kozları yaralar
Әллә яңгыр ява, әллә яшьләр тума, елларыннан киткән кошларны. Әллә яңгыр ява, әллә яшьләр тума, елларыннан киткән кошларны. Kazıları kaydır, duayı şeşek aldır. Gül tulkınlar, kazlar, kavanoda. Kazıları kaydır, duayı şeşek aldır. Gül tulkınlar, kazlar, kavanoda. Алдағы басқышта Алия Төхватуллина. Безгә аның җыры бик ошый. Күрмәгән булсагыз, карап китегез. Җырлап яшик, гөрләп яшик, омтылып хыялларга. Сау күңелләр, уйлар белән, чыгыйк йөре юлларга. Бергә булыйк, ямлик икәннәрне. Бәхет нурларына күмик, ярсу күңелләрне. Бергә булыйк, ямлик икәннәрне. Бәхет нурларына күмик, ярсу күңелләрне. Биеклеккә аш кылганда, янда булсын якыннар. Йөрәкләрнең түрләрендә гөрләп янсын якыннар. Бергә булыйк, ямлик икәннәрне. Бәхет нурларына күмик, ярсу күңелләрне. Бергә булыйк, ямлик икәннәрне. Бәхет нурларына күмик, ярсу күңелләрне. Назлап көткән күңелләргә юлдаш булсын мәхәббәт. Һәр вакытта янда булган якыннарга мең рәхмәт. Бергә булыйк,
ярсу күңелләренең. Сез яңа елга бүләкләр кабул итә башладыгызмы? Миңа Кыш бабай алып килергә тиеш. Кыш бабай барыбызга да бүләкләр алып киләчәк. Кыш бабайга сабырлык, уңышлар, чаналары нык булсын. Әлегә бөтен клипларны карап чыгыйк. Рәхәтләнеп сулыш алып, гөлем ана телемдә. Миңа кушылып җыр суза, һәр агач, һәр гөлемдә. Шушы телдә әби бабам аралашкан, сөйләшкән. Мин тугачта әти әни балам дип эндәшкән. Үз илемнең үзе баласын, үз җырымда үз көем. Миңа канатлар бирүче, ул минем туган телем. Бишек моңа белән кергән, ул минем горурлыгым. Ана телем татар телем, бәяләнмәс байлыгым. Үз илемнең үзе баласын, үз җырымда үз көем. Миңа канатлар бирүче, ул минем туган телем. Үз илемнең үзе баласын, үз җырымда үз көем. Миңа канатлар бирүче, ул минем туган телем. Үз илемнең үзе баласын, үз җырымда үз көем. Миңа канатлар бирүче, ул минем туган телем. Ул минем туган Еш гармунча булып Солянкада Камил Бахны каршы алыгыз. Ай кызлар, гармунчы егетне ничек кенә матур иттереп игълан итә беләсез бит, Ярар, Камил, бездән матур сүзләр булды. Сине чакырдык, син рәхәтләнеп хәзер кыздыр әйдә.
Василия Шабаеваның кешеләрне дәвалыйсы килә. Әйе, киләчәктә бик зыялы табиб булырсың Зилә. Җырлый торган табиб. Шулаймы, Рамил абый? Әлбәттә, Әминә, әлбәттә, менә тизрәк шушы безнең саф, матур, чиста табибның клибын карыйсы килә. Күзләремдән минем нурлар китә, сыман нурсыз кала кебек, җырларымда сүзләр. Эй сыклым синең хисең минем өчен әллә һаман, зәңгәр томан, синең хисең, зәңгәр томан. Tizrek uzgert, ayızken bul tizrek yaktırıp gitsen yüreğimden şanghaları yoka gitsen baş yollarım. Seni gitsen ele aman, zengər duman, zengər duman. Күзләремдән минем нурлар китә, сыман нурсыз кала кебек, җырларымда сүзләр. Эй сыклым синең хисең минем өчен әле һаман, зәңгәр томан, синең хисең, зәңгәр томан. Синең хисең әле һаман, зәңгәр томан, зәңгәр томан, зәңгәр томан. Матур клип карыйсыгыз киләме? Әлбәттә инде. Әминә, нинди клип турында сүз бара ул? Ә мин беләм. Әсел Мөбарәк шуның клибан турында бергәләп карыйбыз.
Әминә, әйдә син сөйлә, нинди сихри көч булдырыр идең? Мин кошлар кебек очарга теләр идем. Әминә, әйдә хәзерченең клипны карыйк инде. Бик матур клип карыйсыгыз киләме? Әйе, әлбәттә. Нинди клип ул? Самир Губайдуллинның клибын әйтәдер инде ул Әминә. Әйме, менә рәхәтләнеп, бергәләп карап китик. Дөрестән дә шәп клип. Хөрмәтле дуслар, каршы алыгыз сәхнәдә Самир Губайдуллин. Эздеріплер руйна, әреттәлі көңіл бұзларын.
Яхшы музыкант болу үшін ике бір керек. Біріншісі Құдай берген талант, икенчisi әлбәттә тырышлык. Ә ул Самирда бар. Самир, алға. Халкымны яратып, сагышын таратып, сайрармын мен, жырлармын мен, güzel кыш булып. Сайрармын мен, жырлармын мен, güzel кыш булып. Сайрармын мен, жырлармын мен, güzel кыш булып. Siz biləsizmi ekan, ko'pchilik kishilarning ko'rinmay turganga aylanasi kelar ekan. Mende de baran tilek. Mende de. Mana, nindigina tilaklar yo'q. Qolgan xiyollarınızın, tilaklarınızı o'ylaytirg'iz. Amin biriga chaqirasi kelar. Mana go'zallarining go'zali, shashak kibik balqib tura. Nurlar siba har yerga o'zindagi tılsımlıkni Malika Yunusova bizga da beradi. Pışıp dilge kune biri güngül kübelek Şerbi yügesi sağında kura yüyneki bülek Şidiklerim jilgeneler güngüller tanın kalmay Şirize de dertligiye eğlenip duya almay Şidiklerim jilgeneler güngüller tanın kalmay Şirize de dertligiye eğlenip duya almay Ağ jırlı sıkile, ağ bir sıkile Ağ jırlı sıkile, ağ bir sıkile Tıpır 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 bir bir sıkile Kiko nata nata tana pışıp geri sıkile Götürüle buram samon gitaralı jihanla Canın cana kuşup yeri hem şakıra tuğalga Elgirmesen şitegine giyerge Gerekken kanatlansa şakır mine bir yerge Elgirmesen şitegine giyerge Gerekken kanatlansa şakır mine bir yerge Elgirli sikile, elgirli sikile Elgirli sikile, elgirli sikile Tıpır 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 ıgdır bir sikile Ki kanatana tatana pışıp geri sikile Bizni sotsial shelterlarda kuzatib borig'iz. Yazg'iz, bir yablik. Yangiliklarni birinchi bo'lib bilasiz. Bizden Absolut Hit'ni aşıklarız. Әйе, әліге барлық қатнашушыларны да Barlık alabız.
suwa ko'ngillarni Güzelimning o'zi bo'lsin o'jirimda o'zgim Menga qanotlar beruvchi u mening tug'an dilim Kitparatni Ameliya Yunusova davom etadi. Uni nega sehriy talant olasi kelar ekan? Аның менә тылсым белән бәйле сихри көч аласы килә. Мин беләм, ул булдыра, без дә булдырабыз. Менә хәзер мин бер ике эш дигәч, тылсым килеп чыгачак. Менә әйтте диерсез. 1 2 3. Менә карыйбыз. Bulasın, yine şende unganda.
Так, кызлар, сезнең белән бик кызык, ләкин тапшыруга ныкта куяр вакыт килеп җитте. Рәхмәт сезгә кызыклы тапшыру өчен. Рәхмәт сиңа, Ясминә. Әйе, рәхмәт тамашачыларга, рәхмәт кызларыбызга. Сезнең белән көн дәвамында булды Әминә Сабирова, Ясминә Гарипова һәм Рамил Абыш Шарапов. Пока-пока! Пока-пока!